Допустим, чтобы получить зеленый цвет, какие краски мы должны с вами смешать? Желтый и синий. Газета журналлар ничек басыла, оқушыға барып жеткенше китап нинди юл уза. Казанның 187 лицей оқушылары гадәттә башкалар өчен ябык булган ишекләрне ачып кирде. Вы увидите уже, так скажем, макеты, крупные листы вот этих вот будущих книг. Бу балалар өчен полиграфия өлкәсе ят түгел. Аларның үз мәктәпләрендә дә басма продукция чыгару өчен станоклар бар. Тик монда барсы да күпкә куәтлерәк. А здесь оно прям в таких масштабах, что станки некоторые на несколько этажей даже. И очень длинные, и они не прекращают свою работу, а работают ежедневно. Экскурсияның максаты балаларны кызыксындыру. Аларга ышаныч зурдан. Укучылар эшче һөнәрләр буенча WorldSkills чемпионатында матбугатта басма технологияләр белгечлегендә республика данын яклар дип өметләнәләр. Быелдан шушы лицейдагы укучыларны үзебезгә шефствога алырга телибез һәм Идел пресска чакырып, үзебезнең базада аларны шушы тәҗрибәгә өйрәтеп, станокларга эшләргә өйрәтеп, гомумән бу направление буенча бу юнәлештә Junior Skills-ка аларны әзерләргә телибез. WorldSkills дөнья күләмендә үтә торган чемпионат, әмма соңгы хәлләрдән соң Россия халыкара чараларда вакытлыча катнашмый. Быел безнең яшь осталар Шанхайда узачак дөнья чемпионатына бармаячак. 2023 елда Санкт-Петербургта үтәргә тиеш булган Европа чемпионаты да башка шәһәргә күчереләчәк. Әмма Россиянең үзендә WorldSkills хәрәкәте дәвам итә. Ил чемпионаты сентябрьдә Саранскида булачак. Әлеге нәшрият Идел буе федераль округында иң зурысы булып санала. Әлегә җитештерүдә үзгәреш юк диләр биредә. Кагаз, буяу һәм башка кирәк-яракка да кытлык кичермиләр. Чөнки запасларны һәр вакытта да ярты елга җитәрлек итеп алып куялар. Менә газета чыгару өчен кагаз запасы. Бер рулонда 15 чакрым кагаз. Мы работаем также круглосуточно. У нас печатный цех работает 24/7. Нәшрият гадәти режимда тәүлегенә 24 сәгать эшли. Көн сайын без 100 мең дәнәдә йомшак һәм каты тышлы китап чыгарабыз. Газеталар көнгә 120 мең дәнәдә басыла. Бу нәшриятта республиканың барлык басма матбугаты дөнья күрә. Күрше төбәкләрдән дә безгә мөрәҗәгать итәләр. Мәсәлән, Советская Чувашия газетасы шулай ук Идел пресста басыла. Илгиз Шәкүров, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы.